Пробовали голым хоть раз отбивать? Ями Music день рождения. Мен аңламадым, бұл сұрау ма или нәрсе? Сен бірақ қашан журнал интервью болған бар ма? Бірінші күні коньяк іштік. Шағым ма? Бізге лилия керек. Нендей конкурсың ол? Сен тойдан, что ли? Сен даже оператор күлмей уже. 11 ел ішінде нәрселер майтарып буласың. 11 ел ішінде өзіңні көрсетіп буламысың? Менә мин дә шул сорауга җавап бирмәкче идем үземә, ләкин килеп чыкмады. Шуңа күрә мин Ями Musicның 11 яшьлек туган көненә килдем. Мен аны һаман 11 яшьлек юбилей дип әйтмәкче идем, ләкин ул туган көне. Сәламләү өлешен без узакка сузмыйбыз. Озын сүзнең кыскасы. Мен дұрыс киінгән. Бүгін алар бүтінісі де қорадан. Менеке. Я просто порчу всегда Роберту интервью все. Он никогда не портил, он только разукрашивает мои ангамушки. Сен бүгін кімләр белән уйнайсың? Кімнәрне уйнатасың? Кімнәргә уйнайсың? Дөрес итеп әйтсәк, мин бүгін беркем белән дә уйнамыйм. Бөтен кеше безнең белән бүгін уйный. Куран ничек бурып куйды. Следующий пошел киләле. Ями Music день рождения. Туган күне. Мин бит 50% татар малай. Друзья, мы сегодня зажигаем, куражимся и делаем очень крутую музыку, потому что на сцене Ями Music Band Хам Юрий Федоров. Хам Юра Федоров замагает. Воу! Пробовали голым хоть раз отбивать? Я постоянно голым играю. На репетициях. Получается, как лучше? Лучше голым. Сіз де мен айтырға тиісіз, менің шара келіш интервью алғаным бар ма, жоқ ма? Жоқ. Бұл жаңа бір жанр болашақ. Шундай түгі үй обстановкасы. Көресің? Мұны нәрсеге көресің, мұны палас жайып қырылар. Ями Music день рождения. Всем привет. С днем рождения, поздравляю. Всего самого-самого, чтобы там было классные песни писались, там, чтобы вдохновение чаще приходило. Мен аңламадым, бұл сұрау ма или нәрсе? Әйе, аның туған күні. Сен даже оператор күлмей уже. Құтлайым Ями Musicны туған күні білән, чөнки алар китапхананың квартиранты, һәм біз алар белән шундай яхшы яшадык. Инде мен китапханачы буларак әйтәм. Менә 3 ел рәхәтләнеп бергә яшадык. Ями Musicның туған күні. Шулай бит? Шулай. Ничә яшеңә хәзер? 11. 11 ел ішінде сіз нәрселер майтарырга өлгөрдегез? Безгә һәр җимештә кадерле. Шуңа күрә без 11 ел эчендә бүтән нәрсәне эшләп карадык. Рэп чыгарып та карадык, тир музыканы да чыгарып карадык, этно музыканы да чыгарып карадык. Хәзер инде без буларны барысын да төрле җирләргә туплап, кешеләргә күрсәтергә тырышабыз. Аннары төрле җимешләрне төрле җимешләрне кушып яңа сортлар чыгарга тырышабыз. Менә шуларның берсе бүген булачак. Шундый смесь. Әйе. Сен менә режиссер буларак атлалы Ямимина туган көне белән. Режиссер буларак. Туган көн. Рахимбай буларак, Илшат Рахимбай буларак. Біз бик қызық юлдан башланып кеткен әйбер инде ул. Шуннан да чиста, пөхтә, теге шундый, знаешь, теге пычраксыз башланып кеткен эш булды ул. Шуннан да яшь көчтә, яшь энергиядә менә без шундый манка малайлар, кесәдә пычак, кулда тәмәке, вот это вот всё. Һәрбер мультикларда яши бит инде. Ями үз мультигында яши, но ул тик сынмыйча үз мультигын менә алып бара шулай. Симпсоннар кебек. Симпсоннар 30 ел бара, беләсең. Но бу мультикта шулай барсын, һәм үз тамашачыларын тапсын бу мультик булса да. Менә бу безнең юмор абажуры. Юк, бүген юмор юк. Бүген безнең педсовет. Син әлеге лейбл турында нәрсәләр әйтә аласың? Ями Musicның иң башыннан мин дә килеп чыктым. Алар 1 ел булган микән? 1 елдан артыграк түгел. Как раз менә Илнар безне таныштырды. Беренче көнне коньяк иштек. Ями Musicны туган көне белән тәбрик итәбез. Нинди артистка ошаган дисез моны? Кемгә ошаган? Беләм, Оскар Гауга. Әйме? Әйе. Нинди җырлыйсың бүген, Оскар? Әйтмим. Зинһар өчен әйт инде. Юк. Күрерсез үзегез. Шәшсез калды, әйме? Кемгә ошаган? Усалга. Йо,
Один Вадим. Ями Music. Сенің үшін нәрсе ол? Гангстер рэп, речитатив, это рэпчик. Ями Music ол менің өмірімнің яртысы. Хәтта зуракта, бәлки. Күбрәкте. Құтлыйсың ба соған 11 яшік юбилей білән? Шулай деп әйтейін де, туған күні білән. Әйгесің 11. Узган елның 11 булды ишинде. Миңа бұл ел шулай диләр. 12 булсын әйдә? Әйдә 12 еллыгы. Әйдә 12 еллыгын. Безнең футуристлар. Киләчәккә карыйбыз. Не, 12 еллыгы белән құтлыйсың ба соң? Құтлыйм. Құтлы булсын 12 еллык. Сен бүген ничә җир башкарасың? 2. Кем белән? Илгиз белән, Сәйдалар белән. Азат белән. Соңлап без карарбыз әлбәттә. Син Ями Music ничек килеп эләктең син? Бер көнне йөрим урманда шулай торып. Урманда, жылы көнне, һава сулап, ишетәм ниндидер кошлар шайрый. Сандугач тавышлары. Оказывается, Ильяс музыкальное училище распевается. То есть Ями Music Band — проект без какого-то определенного вокалиста. То есть это беренче чиратта полноценный инструментальный состав. И вот без уже по мере интересов чакырабыз ниндидер талантлы, кызыклы егетләрне безнең проектка җырларга. Вот Ильяс мен Аларның берсе Ильяс. Список коллектор. Әйдә, Яминың 11 яшьлегенә 11 котлау сүзе. Киттек. Саныйм, сез икегезгә менә бүлә аласыз. Әйдә. Киттек. Тырышлык, Сабырлык. ялкаулык, Калькулик. моңсу, Елмаюлык. ихтиҗади, Тарихлык. астагфирулла. Тәвфикле булыгыз. Нинди конкурсын ул? Син туйдан что ли күреп баручы бит инде. Алып баручы. Алып баручы күрмисең моны? Мин һаман үземне алып баручы дип хис итәм. Без кеше санап утыра вот. Бер сүз, ике сүз, өч. Хәзер. Мөхәддәс. Нурлы сазың. Син сазың уйнадың. Шолпан. Илһам Шакиров. Альфия Авзалова. Хайдар Бигичев. Габдулла Рахимкулов. Альберт Исмагилов. Булай булса зоқа китә бит. Кыскача Ями Music сыман оешмалар һәм төркемнәр күбрәк булса, без тизрәк алга атларыйк менә бу мәдәният өлкәсендә, музыка өлкәсендә. Шуңа мондый егетләр кирәк һәм аларны поддерживать итәргә кирәк. Шагыммы? Тыңлагыз мине һәм карагыз. Безгә Лилия кирәк. Мин беләм кем белән син бүген җырлыйсың? Оскар белән. Мин бүген җырламыйм. Бүген карарга килдем. Тамашачы бүген мин. Син бу рольгә үзең шатланасыңмы соң? Тамашачы роле был. Ни генә түгел, артист түгел, менә инде бүген бары тик тамашачы буларак кына килдең. Әлбәттә шатланам. Мин бик сирәк йөрим концертларга, дөресен генә әйткәндә. Тик мондый концертка килмичә булмый. Яраткан берәр артистың бар бит әлеге лейблдан. Ни дисәң дә син? Әйтмә, без аңладык. Бар. Әйтәсеңме? Үзең карыйсың. Мин теге тортырып чыгармыйм. Күп алар. Күп. Менә дөрес, шуның белән җитте. 14 апрель көне шушы бинада, шушы залда узачак минем стольный концертым. Без киләбез. Җанлы концерт килегез, чакырып калам.